Фәнис Яруллин, Карга һәм чыпчыклар. Шит җирләрдән йөреп кайткан кара карга. Сөйли икән урмандагы чыпчыкларга. Анда дуслар, ашау тәмле, ризык татлы. Кием салым барда әйбәт, барда затлы. Һәр бер кышта инҗек кавырый, алтын канат. Тәпиләрдә алмас кашлы көмеш балдак. Түшләр тулы җем-җем икән муенсалар. Күз камаша, кышлар бергә җылсалар. Минем дә бит өстә кыйммәт кара бәрхет. Кемгә генә эләгәсен мондый бәхет? Бу сүзләрдән чыпчыкларның исе киткән. Чит-җирләрдә тормыш нинди яхшы икән. Шундый берәр матур каурый тапсаң иде, табып аны төшләренә таксаң иде. Кайгырмагыз, дигән карга чыпчыкларга. Минем әзмәт запасым бар әле янда. Менә сезгә мәрмәр тырнак, бәрхет мамык. Ә сез миңа китерегез, ризык табып. Һәм чыпчыклар китергәннәр бодай, борчак. Алыш-биреш кызып киткән монда шул чак. Саткан карга шомартылган тырнагым да, жәлләмәгән кырылысты яннарында. Ә чыпчыклар барысын тапкан түшләренә. Шатлыклары сыймый икән эшләренә. Мондый эшкә ничек инде сөймәссең? Башкалардан үзгә итеп киңәштем. Шигыремә куйым әле төзләк нукта. Яздым аны, өйдә хатын-кызлар юкта. Күрше-тирә, таныш-белеш, җыналашып киткән иде бар да импортны иекка.